Менә бүген 12-нче больницаның 5-нче этажына укмаган идем. Монда бөтен Казан күренә. Казанның әллә кайсы тирәләре күренә күрсәгез. Искиткеч булганмы? Рәхмәт. Инанда вообще яхшы обзор икән монда. Ну, шунысы бар инде. Бүген кыяшлы булуга карамастан әйткән идем инде. Әнә шундый җил теге кыяш болытасына качып киткән арада агачлар прям котырып нитәләр. Селкенә яфраклары инде җилдә. Ләмәт шундый. Инде монда теге төшергән алмагачлар инде өстән. Матур шундый алмагачлар. Кыяш төшкәч җылтырап торалар. Глазерик җырак айтып та күрсәтим әле. Менә шундый бер сезгә инде бер видео сәлам җибәрим дигән идем инде. Тегендә ерактарак инде агачлар. Галәмәт селкенәләр инде. Ну бүген әйттеләр инде җилләр Сибир җилләре дип инде шулайрак әйттеләр инде. Шул инде көзгә якынлашып барабыз бит инде. Барыгызга да хәерле көннәр теләп калам. Аллага шөкер, хәлләрем начар түгел, минем өчен борчылмагыз. Системалар куялар, укуллар ясыйлар, витаминнар ясыйлар. Аллага шөкер. Физио лечениялар да бар. Ашаулары да әйбәт. Шуңа күрә бездән инде монда карантинда шикелле бер урамга чыгармыйлар, итмиләр шул. Әле менә бу 5-нче этажның тәрәзәсе дә ачык икән. Шуңа күрә әзрәк булай һавада басып торам. Бу җилләр эләкмәсен тагын. Теге слабый организмга җилләрнең эләгүе дә бар. Шуңа күрә бик озак тормыйм инде. Дидәм, дусларым. Менә сезгә. Менә безнең район инде бу. Авиастроительный район. Бөтенләй белән түгел инде. Монда бәрәү күренә инде байтак кына җирләр. Исән сау булып торыгыз.